Коррупция темасы ил башлыкларында борчый. Аның тамырына балта чабар өчен үзеңә бирергә һәм алмаска өйрәнергә кирәктер мөгаен. Моннан 12 ел элек коррупциягә каршы көрәш турындагы закон да юкка гына кабул ителмәде. Бу авыруга тең афәткә көрәш чаралары турында һәркем хәбәрдар булырга тиеш. Коррупция белән очрашканыбыз алай юк үзебезнең, но телевизорлардан ишетеп беләбез инде. Бу бик әйбәт күренеш түгел. Конечно, она есть. Она во всех частях, во всех средах, так сказать, встречается. Постоянно с ней сталкиваешься, как бы и в бытовой жизни. Не знаю, как у вас здесь, но у нас это как бы абсолютно нормальная ситуация. Коррупция белән очрашканым юк, безнең җирлектә коррупция бар дип уйлыйм. Коррупция белән үземнең очрашканым юк. Кешегә дә очрашырга теләмим. Бик әйбәт түгел инде ул ди. Дөньяда бар инде, андый кешеләр дә бар. İşte bizim televizorlardan görüntülerimiz indi. Bulmazsa biz bir şart bularız. Korrupsiya bizde görünmüyor. İlde var mı? İlde. Kim gelir нәрсәләр бирмәскә кирәк. Һәм үз эшеңне төгәл итеп эшләргә кирәк. Шул вакытта коррупция булмаячак. Мин коррупциягә гомумән негатив карыйм. Безнең җирлектә яшәгән дәврдә инде минем үземнең шәхсән коррупция очраклары белән ишеткәнем юк һәм ишеткәнем дә юк андый очракларны. Коррупция ул сәламәт җәмгыятьтә гомумән булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Что касается коррупции, отношусь к ней отрицательно в корне. И чтобы ее не было в корне, это зависит от каждого человека. То есть, если человек не будет давать взятки, значит и коррупции не будет. То есть, все это зависит только от самого человека. Вот. А это все зависит от нас, от каждого из нас. Минем үземнең коррупция белән очрашканым юк. Әмма танышларым һәм дусларым янында укырга керүчеләр яисә юлда бер хәл булса, ришвәт бирүчеләрне беләм. Коррупция бик яман чир. Яманлыгы шунда ул күзгә күренми. Аның алучысы да коррупционер, бирүчесе дә. Чөнки бирүче үзенең мәнфәгатьләрен тормышка ашырыр өчен тәкъдим итә. Алучы үзенең нәфсесен тәэмин итәр өчен, нәфсесен канәгатьләндерер өчен мөслим халкы коррупциягә каршы үзе көрәшергә тиеш, үзеннән башларга тиеш. Шуңа күрә гадел булмаган эшкә түләү, гадел булмаган әйбер өчен акча сорау бу түбәнлекнең иң түбән баскычы. Законсыз төстә кешеләрдән акча алу яисә җыю коррупция ни дигән сорауга төгәл җаваптыр. Моның белән күпләрнең очрашканы яисә ишетеп белгәне бар. Ләкин ни генә булмасын, бу күренеш безнең гадәти көн күрешебезгә, тормыш рәвешебезгә әверелмәсен иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.